ما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. أما بعد عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم واتقوه واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم. Тавыш чыгармыйбыз, тышта да тавыш чыгармый, чыкмый и монда да бик әкрен шулай сөйлибез, кешеләргә хөтбә сөйлибез, вәгазь әйтәбез, вот, и беркемгә дә мешать итмибез. Зыян бездән мөселманнар беркайчан да булмаячак. Вот, ә кем шулай әйтә, ул, конечно, алдап әйтә, кемгәдер, может, мөселманнар ошамый, может, нәрсәдер, может, ниндидер аламалык тели, наоборот. Да, төрле кешеләр, шайтан ул тоже йокламый, шайтан ул һәрвакыт яхшылыкка алама дип әйтергә тырыша. Ләкин без шайтанга бирешмәскә тиешбез, әлхәмдүлилләһ. Күбесе монда бит яшиләр, үзләре киләләр, намаз укыйлар. Поэтому ничек инде монда килеп, алар үзләре күрә, бернинди монда теге аламалык юк. Гел яхшы гына татарлар, башкортлар йөри, төрле халыклар монда киләләр. Шуны җә әйттем дә, урыслар киләләр тоже монда. Әлхәмдүлилләһ, әйттеләр, бернинди зыяны юк. Шуның өчен документлар карадылар. Без бернинди секта түгел, без Центральное духовное управление мусульман России. Вот, безнең муфти Верховный Талгат Таҗетдин. Да, без централизованный мәчет. Монда без тавыш куптармайбыз. Бернинди музыка юк. Бернинди пивнушка теге ресторандагы кебек тавыш, тын юк, бию юк, йыр юк, ни юк. Без бит Аллаһы Тәгаләнең ниенә өндәйбез, яхшылыкка өндәйбез, яманлыктан ерак булырга өндәйбез.